qiladi bilmayman, ayta bilmayman. Bu og'ish qilmaydi bu. Eye.
Hayli keş barızga da sizni görübüzge biz bik şad. Akkayım divatalar bizning güzel boşamız istelikli gün bugün konaklarga işi koşamız. Dağda kıyaşıga kıyaşla bizde herkes kıyaş bilen selam yollayıp Esselamu aleyküm. Kalfak giyen kız balanın karaylı yüzüne nindi motor tatar kızı kız demesin yüzüne kilişip dura tübedey onun nurlu yüzüne nindi motor tatar ula kız demesin yüzüne dev üskeşte şulay kalır tatar balası bulup eytirler Bu tatar ula eytirler tatar kızı. Aşık bahat ışıklarım bahatlı olsun her gün. Ey kardeşler, milletteşler, Esselamu aleyküm. Dünle düşüne zenger tonlu büyük ayaz kökle tuğan yalı girek kişiye. Zor umuşlar yolap zamanalar motor beye bilse işine şatlıkların işittirir için tuğan yağı girek kişiye. Yürü көңілі topaslansa, tuzan kunsa yaşlık hissine. Bir saflanıp gelir için tağın, tuğan yağı kirek kişiye. Yaşar için bitmez güç olarga, ulusuna hem de kişiye.
кунаклары, жюри әгъзалары белән таныштырып китәбез. Муниципаль бюджет кино оешмасы директоры Михайлов Радик Тихонович. Балтач муниципаль районы иҗтимагый совет рәисе Таҗетдинов Равил Асхаддин улы. Район башкарма комитеты мәдәният бүлегенең баш белгече Сәләхетдинова Рәзинә Нафис кызы. Район балалар сәнгать мәктәбенең ел классы укытучысы Хабибуллина Найла Фәрит кызы. Район мәгариф бүлегенең мәктәптән тыш эшләр методисты Галләмова Сәрия Мәхмүд кызы. Алкышлыйк әле кадерле кунакларыбызны. Бәйрәмебезне дәвам итеп, Карадуган авыл җирлеге башлыгы Низамиев Шамил Вакил улына сүзне бирәбез. Хәерле кич, җыр моң сөюче Балташ халкы. Бүген сезнең каршыгызда Карадуган авыл җирлеге чыгыш ясый һәм инде әлбәттә кыскача гына җирлек белән таныштырып китәм. Карадуган авыл җирлеге 6 авылны берләштергән җирлек. Районда Балташ җирлегеннән, Норма җирлегеннән һәм Суваш Шепия җирлегеннән кала иң зур җирлекләрнең берсе. Җирлектә 576 хуҗалык, 1942 кеше яши. Инде тарихка әйләнеп кайтсак, иң беренче булып безнең барлыкка килгән Арбаш авылы, аннан соң барлыкка килгән Кинәбаш авылы, аннан соң барлыкка килгән Түбән Кинә авылы, югары Кинә белән бергә, аннан соң барлыкка килгән Карадуган һәм иң ахырдан барлыкка килгән Тозар. Булган 4 авыл советы, Арбаш авыл советы, Карадуган авыл советы, Кинә авыл советы һәм Тозар авыл советы. Һәм 1959 елда шушы җирлекләрне кушып bir Карадуган авыл җирлеге барлыкка килгән. Хәзерге көндә җирлегебез яши, хезмәт куя халкыбыз, төрле программаларда, дәүләт программаларына катнашып, объектларыбыз төзелә, мәктәпләр, клублар, фельдшер-акушер пунктлары, мәдәният үзәкләре, балалар бакчалары, балалар площадкалары, спорт площадкалары. Халыкның күп өлеше инде районыбыз битенә авыл хуҗалыгы районы булгач, терлекчелек белән шөгыльләнәләр һәм әлбәттә инде җирлебездә бик күп эшмәкәрләр яши. Шулай ук җирлектән чыккан безнең шактый данлыклы кешеләребез бар. Советлар Союзы герое Бакый Рахимов, шулай ук Россия Федерациясының һәм Татарстанның ат казанган укытучысы Бакый Зиятдинов, техник фәннәр докторы, Татарстанның ат казанган химиге, Татарстан фәннәр академиясе вице-президенты Азат Зиятдинов, шулай ук Татарстанның ат казанган артисты Җавахира Сәләхова. Инде бу кешеләрнең күбесе безнең арабызда юк. Менә аларның минем әйткән сүзләр аларга дога булып барып ирешсен. Инде барыгызга дагы матур итеп ял итәргә, менә күреп торасыз, күргәзмәләр бар, мастер-класслардан уларда катнашып, рәхәтләнеп ял итегез. Концертыбызны башлап җибәрәбез чын әйтеп. Кышлары кыш безнең сандугач. Җырчы сандугачыбыз Карадуган авылыннан Фассахова Сәйдә. Kuzala, herkese de mutlarına koşup bunlar
Sahnede Bakiziyat ismindeki Karadoğan Gimnaziyası'nın şımarılış okuşuları. Devant cette photo d'antan, il n'est pas fou, il y croit c'est tout, il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, à part elle il n'attend rien. Rien autour n'est de sens et l'air est lourd, le regard absent, il est seul et lui parle souvent, il n'est pas fou, il aime ses doux, il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête, je t'en prie arrête, arrête, je regrette. Non, je ne voulais pas de ça. Je t'offrirai tout mon or et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie dans ma love story, dans ma love story, dans ma Une bougie peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un empire. Il y a toi, il y a moi. Personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story. C'est ta love story. C'est l'histoire de vie. Hayli kech barizg'ada sizni ko'ribizga biz bek shod. Oqqayim deb atalar bizning go'zal bog'chamiz. Istalikli kun bugun qo'noqlarga eshik ochamiz. Tong ota quyoshiga quyoshli bizda har kun. Quyosh bilan salom yo'llaymiz. Assalomu alaykum.
kalfak kiygen kız balanın. Karaylı yüzüne, nindi motor tatar kızı. Göz timesin yüzüne. Kilişip tıra tübedey, onun nurlu yüzüne. Nindi motor tatar ula. Göz timesin yüzüne. Dev üskeşte şulay kalır. Tatar balası bulup. Eytirler. Bu tatar ula. Eytirler. Tatar kızım. Aşık baht ışıklarım, bahtlı olsun her gün. Ey kardeşler, millettaşlar, Esselamu Aleyküm. Dünletişine zenger tonlu, büyük ayaz kökle, tuğan yağı kirek kişiге. Zor umuşlar yolap zamanalar, motor beye bilse işine, şatlıkların işittirir için tuğan yağı kirek kişiге. Yürü көңілі topaslansa, tuzan kunsa yeşlik hissine. Bir soflanıp gelir için tağın, tuğan yağı kirek kişiге. Yaşar için bitmez güç olarga, ulusuna hem de kişiге. Biz Tatarlar şuşa isim bilen, jirde yaşav üzü bir bəxit. Yaşayız biz bir jirlikte, bar halıklar bilen birleşip. Biz bir ilning balaları, barımızda dostlar biz. Tatarlar, Şuvaş, Mardva, Marilar, Boşkır, Udmurt, Ruslar biz. Benim ailem aş kaşığı ağaçtan, şey kaşığı gümüşten, zişsiz samavar kaynap tıra, suya izge inişten. Ebiyim hem eniyim bizge beliş pişirgen, beliş ungan göresin, iye demli istuğan. Ebi babay, eti eni, abi enem min, neni kız inzile, menayni sıklandırgış, biznem madur gayle. İstemesiz. Здравствуйте. Спасибо. Сеть. Salam. Sahnede Bakir Akimov ismindeki Kinetik Gumumi Bilim Biri Mektebi'nin Veselushki bir türkümü. Полевых цветов и ночек в утренней росе цветов. Соловья запив свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать вою по тропинке в лес густой. А под березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать про любовь свою девичью на ромашке погадать. Ключевой воды студеной, соток свежий ванитку. И в поле темной ночью в небе звездном утону. Матушка земля горела на березниках, для меня святая рука, для других занозрика. Матушка земля горела на березниках,
дәрәҗәле шәхесләр биргән як. Аларны бу кичтә генә санап бетерергә мөмкин түгел. Нәселең кем дип сорыйлар миннән. Нинди милләт, кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын мин, Казан артыннан. Әлеге шигырь юлларының авторы, чыгышы белән Таузар авылыннан булган галим һәм җәмәгать эшлеклесе Азат Шәймулла улы Зиятдинов. Азат Зиятдинов турында Татарстанда гомумән татар дөньясында белмәгән яки аның турында ишетмәгән кеше бик сирәктер. Бабайсы скрипач, әбисе курайда уйнаган, әтисе гармунчы булган. Аларның гаиләләрендә җыр-моңга, сәнгатькә мәхәббәт яшәгән. Бүгенгесе көндә дә Азат абыйның шигырьләре сәхнәләрдән еш яңгырый. Сәхнәдә Таузар авылыннан Гали Әхмәтова Регина. Азат Зиятдинов татармын. Нәселең кем дип сорыйлар миннән. Нинди милләт, кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын дим, Казан артыннан. Без татарлар. Нәсел тамырыбыз Кыпчаклардан килә, Булгардан. Азияны, Европаны кизгән төркиләрдән килә, Хуннардан. Бөек Булгар иле, Алтын Урда, шанлы дәверләре халкымның. Хаҗи Тархан, Себер, Кырым иле, Казан иде данлы ханлыгың. Казан ханлыгының варислары, шуңа да без Казан татары. Үз дәүләтен, мал-мөлкәтен җуеп, рухын саклап калган татары. Мин дә шул татарның бер баласы. Казан арты дигән төбәктән, халкым өчен рухи бишек булып, әдәби тел биргән төбәктән. Шул яклардан уза Себер юлы, Казан суы агатын гына, төзелешкән татар авыллары, Ашыт яры, Шушма буена. Шул якларда Әлмә, Арча, Балтач, Кенәр, Мәңгәр, Дебъяз, Кушлавыч. Шул якларда халкым горурлыгы, бөек Тукайыбыз туган иш. Мәрҗәннәре биргән мәрҗәнине, Курсаларда туган Курсавый. Һәр авылда шәхесләре калкан, эзлисе дә түгел әләни. Шәхесләре үскән мәдрәсәдә, таш кишүдә, түндәр, кышкарда, гади, мәгърифәтле авылларда, иң караңгы, авыр елларда. Сәйдәш токымнары шул яклардан, Хәбәшиләр шуннан садрилар, иске Казан чишмәләре иске, суларында ахры нидер бар. Мәгърифәтлек бардыр, һәм дә инде бардыр матурлыкка мәхәббәт. Шул булмаса, туар идемени Гомәр, Сибгат, Гариф, Мөхәммәд. Игенчеләр, һөнәрчеләр ягы. Иҗат тәмен анда беләләр. Йортлар балкый иман нуры белән, шелтәләрдән чәчкә үрәләр. Нәкъ шул якта, Шушма буйларында, нәсел башым авылым Таузарда. Бабам да шунда гомер сөргән, мәгърифәтле булган аларда. Нәселең кем дип сорыйлар миннән. Нинди милләт, кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын дим, Казан артыннан. Ялгызлык утында янмагыз җыры белән. Ömer
Татарстан Республикасында да, Россиядә дә 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Чөнки гаиләне дәүләтнең нигезе диләр. Гаилә рухи һәм әхлакый кыйммәтләрне саклаучы, ата-ана тәҗрибәсен, милли гореф-гадәтләрне саклаучы нигез булып тора. Буыннарны өзелмәс чылбыр белән бәйләүче дә ул. Җирлегебездә нәкъ шундый гаиләләр яши. Шуларның берсен 48 ел бергә гомер итүче Даутов Ринат һәм Гөлсәрия апалар гаиләсен сәхнә түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле иптәшләр, менә сезнең алда егетлебезнең иң тыйнак, иң матур, иң шибәр гаиләләренең берсе. Ринат абый белән Гөлсәрия апай менә 48 ел буе бергә гомер итәләр. Ринат абый 25 ел буе газ элемтәсендә эшләп пенсиягә чыга. Гөлсәрия апай гомер буе 22 ел буе укытучы булып эшләп, хәзерге сувалда лаеклы ялда ял итәләр. 3 бала үстереп, 7 оныклары бар. Инде күргәнебезчә, быел битенә гаилә елы булуы уңаеннан аларны котлап китәсем килә, аларга исәнлек, саулык, Аллаһы Тәгалә биргән гомерне үтәр яшәргә, балаларның, оныкларның кадер хөрмәтендә яшәргә насыйп булсын. Менә булардан үрнәк алып яшәргә, әле яшәргә бик күп кирәк. Бәйрәм беләсезме барыгызны һәм кичкенә генә җирлебезнең бүләген сезгә тапшырып китәм. Гөлсәрия апа һәм Basmalarda o'tib ketdi. Şükür atası. Mine şu kozmamlıklarını olgandan soň ebetlep yastıkta yasap koysak bir iş bitip durur idi. Mine balalarını da çakırgan idim. Kilip jiterge de köp kalmagandır. Selamünaleyküm. Var eydegiz eyde uzağız. Tutam. Sen misiniz? Soğumusiz. Niye gece soğumusiz? Ertaşıgız kukey soğan. Niye şıp olmuşsuz? Ye şundan. Kövüste bilen soğan. Ye şundan. Uturgan da şu an. Oy sulu koydu. Oyga mengen. Oy koydu. Suğa düşken. Su koydu. Kıyaş düşken. Kıyaş koydu. Doğuğa batkan. Ватканда тау төбеннән кояш тапкан, монтер аңа шыбык таккан, шул шыбыкның ишеннән гөлт итеп кояш чыккан. Ey balakaylarım, bigreklerde tapkırlar ikensiz. Eyde uzağız. Esselamu aleyküm bağlar. Ve aleykümselam Ebekey babakay. Bizde o müşekilde olsun indi o. Hukumunun İşler bitmiş, enkey bir gelip işimiz münasibet müşteneş bile kildi. Ay rahmet. Eyde uzağız. Bugün bizde yastık kıyılması bulur, uzağız. hukumunun Ebekey yastık desiz ni vol bilmibez. Yasak kıyımı, biraz şunu bilir için Tatar halkında aytilgan, bilmeu kayıp değil, bilmeu kayıp diyen. Şunun için bilirge kilitleri deyindi. Balalar yastık ol, zor minder digenini hatırladı. Güzler jitip, kozumesi yasagandan soň mamıklarını kapşıkka tuturup koyabız da. İşler bitkeş, şu mamıktan yastık yaki zor minder edip yastık kıyılması ötkerebiz. Mine yastık indi mine şu şunday zor bula. Yastıkını korabız. Babay. Oh. Ne şu kapşıkını tigi mamık tuturlan kapşıklarını alıp kileli. Hadir.
Nesilge zor suru, rahatlanıp tutarız. Dua bile başlangan iş hayırlı bulur digenler burungular. Eydeli kızım dua bile başlayıp jibereli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin amin kızım. O yollarına rahmeti bulsun. Allah'ın rahmeti bulsun. Yastık tamamı tuturganda tilekler, tilegenlerlikler. Tuturganda tilekler her birisi kabul bula digenler. En birinci başlap özüm tuturayım eli. Yastıklarınız yumuşak bulsun. Yoklarına tutun, evet olsun. İyigizge bereket insin. Kugabes ayaz bulup, jirebes tыныш bulsun. İkinci yılda ömürge kilirge nasip bulsun. Amin kızım amin. Tilekleriniz kabul bulsun. Bizning oilamizda yostiq quyisi, nashuayda ishini ishlaymiz, ko'ngil aytib yog'da aytamiz. Talyan'da ömür boyu avul hoşalığı tarmağında hizmet kuygan Kine avulundan Şerifcan Hüseyinov. Şabatalar şabata sizni halık yarata. Şabatamni kiygende ayaklarım rahatta deyip Şabataga bolsa avul hoşalığı hizmetkeri Arbaş avulundan Ravşan Gabbasov. Qoradugan avuluning usta garmunchilari Ozod Harisov ham Rafil Ibragimov. Garmunluğuna g'oshik Arbash yigiti. Garmunchi Fidey babasining davomchisi Solihjon Fayzrahmonov.
сәхнәдә Бакый Зиятдинов исемендәге Карадуган гимназиясенең Әпи Бәби үтергеме. Көнне тырышсам да узган гомер кайталмый, дип җырлап яшәгәннәр беркайчан да картаймый. Пластинкалар тузанчы, күңел ачы, яшьләр узанчы. Пластинкалар тузанчы, күңел ачы, яшьләр узанчы. Гармоныңны бармакларың толганчы, йиткереп кал заманында үткәнеккә калганчы. Пластинкалар тузганчы, күңел ачы, яшьләр узанчы. Пластинкалар тузганчы, күңел ачы, яшьләр узанчы. Әннәге аягымда сандали түгел пино, яшь күңелемдә сыйма. Әннәге аягымда сандали түгел пино, яшь күңелемдә сыйма. Сөйдәмә гүсен идәннәре бөгелсен, басуында зур бәхетнең чаткылары бүленсен. Сөйдәмә гүсен идәннәре бөгелсен, басуында зур бәхетнең чаткылары бүленсен. Тыпыр биргә инде идәннәр кирәк, тыпыр биргә инде идәннәр кирәк. Инде идәннәр өстенә капаласа кирәк, инде идәннәр өстенә капаласа кирәк. Ömürde saklıyorlar biz beni bir aşağıda. Kortayırsın bir bulmaz yüreğin azala. Plastikalar tuzançı, күңел ачы, яшьләр узанчы. Пластинкалар тузганчы, күңел ачы, яшьләр узанчы. Әйдә гүсен биргә, әйдә бергә бирбез, әйдә инде бас. Пластинкалар тузганчы, күңел ачы, яшьләр узанчы. Җырлап аккан чишмәләрнең ятып эчәм суларын. Чишмә сулары да басмый, йөрәгем ярсуларын. Әллә берәр гармунчыга гашык булдың инде? Булырсың да olmaz. Син безнең гармунчыларның уйнаганын ишетмәдеңмени? Ишеттем әлбәттә. Әле синең Кенә авылының Ялкын егетләр вокаль ансамбленең җырлаганын ишеткәнең юктыр. Әйдә соң тыңлыйк. Бер күрешү үзе бер гомер бит ул.